Бүгін біз Шихабыддин Мәржани исемендәге 2-ші татар гимназиясында һәм безне шактый кызыклы ярыш көтә. Bir яктан, кайчандыр шушы мәктәпне тәмамлап, бүген инде танылган алып баручы блогер булган Айсылу Лерон һәм икенче яктан, бүгенге көндә шушы мәктәптә белем алучы укучылар киттек. Айсылу, сәлам. Сәлам, исәннәрмесез? Ничек хәлләрең? Бик яхшы. Кыскача гына уенның кагыйдәләре турында әйтеп китәм. Айсылу, бүген син мәктәп укучылары командасына каршы уйнаячаксың. Мин куркам. Син үзеңнең мәктәптә укыган вакытларыңны хәтерлисеңме? Хәтерлим әлбәттә, оныта торган түгел. 10 ел укыдык. Менә шушында, шушы бинада, хәтта менә беренче тапкыр, беренче килгән классны да хәтерлим, менә тәрәзәдән күренеп тора ул. Шул класска килдек, хәзердән да бию кабинеты, ә ул вакытта парталар иде. Айсылу, менә шушлай партада утыргансыңдыр инде син дә мәктәптә? Утырдык инде. Син мәктәптә дәрес калдырганың булдымы, дөресен әйт әле безгә? Булды. Махсус калдырып киткәне дә булды. Теге махсус калдырып киткән дә булды. Теге беләсеңме, барасы килмичә. Ләкин сәбәпле калдырулар күбрәк булгандыр. Бу инде минем теге шул 12 яшьтән телевидениегә килүем белән бәйле. Туктала, махсус калдырып киттең дисең. Әти-әниң әйтмичә, әле дәрес калдырганың булдымы? Инде. Кемнең юк. Дәрес калдырырга ярый икән. Ярамый, ясамыйм. Син бер дә алай эшләмә. Әйдәгез без танышабыз. Шулай ук безнең бүген Айсылу, бүген сиңа каршы 1-нче сыйныф укучысы уйнаячак, шулай бит? Әдилә Саматова, шулаймы? Әйе. Әдилә, ничек синең хәлләрең? Әйбәт. Әйт әле, сиңа ничә яшь? 7. Ә син мәктәпкә теләп йөрисеңме? Әйе. Сиңа мәктәптә нинди дәресләр ошый? Әйләнә тирә. Сез укыганда ни дәрес бармы, Айсылу? Без укыганда юк ул. Менә әйләнә тирәннән сорау Ха, укыймыз инде балалар белән. Әйе, шулай эшлибез. Тагын нинди дәресләр ошый? Математика. Математика. Ә син тагын мәктәптә түгәрәкләргә йөрисеңме соң? Әйе. Нинди түгәрәкләргә йөрисең? Мин йөрим виолончельгә. Виолончельдә ул бит ул. Зур инде синең хәтлектер, Әйе. Әдилә, син беләсеңме, без бүген монда нәрсә эшлибез? Беләсеңме? Әйе. Каян беләсең? Нәрсә эшлибез соң? Әйт әле. Без бүген җаваплар бирәбез. Җаваплар бирәбез. Әйе. Бер үк төрле җаваплар бирелә безнең Айсылуга. Сораулар име? Бер үк төрле сораулар, гафу, бер үк төрле сораулар бирелә Айсылуга һәм шул ук сорауларны без бирәбез мәктәп укучыларына. Биредә Айсылу Лерон командасы һәм мәктәп укучылары командасы. Мәктәп укучылары 1-нче сыйныфтан алып 6-нчы сыйныфка кадәр. Сез әзерме? Юк, ләкин башларга кирәк. 1-нче сыйныф азбука. Найдите пары слов. Айсылуга да, Әдиләгә дә бер үк төрле сүзләр бирелә һәм бу сүзләрнең иптәшләрен табырга кирәк. Айсылу, булдымы әллә? Булды. Окей. Иң беренче итеп безнең Әдилә җавап бирә. Легко. Ага. Легко. Тут. Трудно. Ага. Быстро. Какое слово? Медленно. Молодец. Дальше. Весело. Грустно. Молодец. Дальше. Добро. Зло. Ага. Дальше. Низко. Высоко. Угу. И Громко. дальше. Тихо. Молодец. 5. Әдилә сиңа 5-ле. Син булдырдың. Айсылу, синеке ничек тикшерергә әле? Минем бер сүзем андый түгел. Кая? Долго дип яздым. Легко, трудно, быстро. Долго. Белмисең син рус телен. Юк, инде булмады. Грустно, добро, зло. Азы туры килә. Низко, высоко, громко, тихо. Дүртлеме миңа? Бармы миңа дүртле? Сиңа 4-ле. Сиңа минус балл. Шулай итеп, беренче раунд нәтиҗәләре буенча укучылар командасы җиңде. Алкышлар. Тәбриклибез, Әдилә. Бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Башладык. 2-нче сыйныф. Математика. Айсылу, ничек синең математика белән хәлләр? Тапкырлау таблицасын сорамасагыз, барысы да яхшы булыр. Ничек уйлыйсың? Тапкырлау таблицасы ниченче сыйныфта өйрәнелә микән? Biz аны баламнан чыгып әйтәм. Әйе. Беренче классларда ук өйрәнә башламадык микән без аны? Димәк, синең математика буенча белемнәрең 1-нче сыйныф дәрәҗәсендә туктап калган, име? Тапкырлау таблицасы. Юк, кайдыр, үзем өйрәндем балага, үзем
Өзім текшіріп отырам деп тұратынмын. Шаңа көремден шылайрақ қана. Ярар. Демек, қазір қарайбыз. Нұрислам, неше қалларың? Әйбәт. Сен математиканы яратасың ма? Әйе. Сен математиканы яқшы білесің ме? Әйе. Тапқырлау таблицасын білесің мұсың? Әлі үйренмедіңіз ме әлі тапқырлау таблицасын? Білем. Білесің ме? Міне бит Айсұлу. Кіші екінші сыныфта оқый, енді тапқырлау таблицасын біле. Сен? Мен қаман жоқ. 3 бала анасы. Қаман да тапқырлау Қаман үйрене алмадым әлі. білмейді. Әйе, қазір білімдеріне текшіріп қарайшақпыз. Математика. Болды ма? Біздің қатнашушылар әзір. Қазір біз дұрыс жауапларını текшіреміз. Дұрыс ме? Айсұлу дұрыс. Дұрыс ме? Bu topqırla tablitsi tuğalishi bu başqa misal. Şuna görə Ayсұлу dürüst. Ayсұлуға 1 bal. Haminde Нұрислам шеп. Дай 5. Молодец. Молодец. Нұрислам да шулай дұрыс деп жауап берді. Нұрисламға шулай 1 bal. İki sınıf birimleri boyunca bizning o'quvchilar komandasi olda bora. Ularda 2 bal, Ayso'l sende eliga 1 gina bal. Молодец. Selam. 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 Көптен көрішмедік. Serda sen bu kişini bilesin mi? Әнин. Әнiyeng mi ne o senin? Sen әнiyeng etkenin mi sonunda kerem? Yok. Әнiyeng şaklap alsın kelmiyorsun, sen sağınmadın mı sen әнiyengni? Неше қалден? Мен де білгілер алдым бүгін. Білмейді. Қараймыз, Қараймыз енді. Бүгін Айсұлу сенің әнiyeng шулай мәктәп партасы артына отырып бишлі алмақшы бұла. Ол енді 2 сұрауға жауап берді, һәм ширатта біздің 3-ші сыйныф. 3-ші сыйныфта біз татар тілі дәрісінде. Қызлар, Айсұлу һәм Фәрида, сіздің яннарығызда мына шундай битлер бар, анда сізге бирім берілген. Әлігі биримні дұрыс етіп башқарған кішіге 1 бал. Фәрида, сенің мектепте яратқан дәрісің нендей? İngiliz dili, İngilis тілі? Тағы не дәрістеріне яратасың? рәсім, технология, һәм чтение. Һәм чтение. Татар тілі яратмысың? Яратмысың? Не очень, да? Татар тілі бегі шабыт меймі? Татар тілінен иешін кім ясы сенің үшін? Әні ясың? Міне бүгінде әні ясы. Bir bunu da yasap берем. Тезгіне. Рус тілінен иешін кім ясы? Әни. Ансын да әні. Бұлды, әтағын біздің енді дәріслер әйләнә тиреден иешін кім ясы? Сен ясысың? Рабочий әни. Рабочий да әні. Әті нәрседен ясы иешін? Әті ясамы мені? Yok. Anlaşıldı. Dövenin ben dövetin işlerini işleyeyim misin senin için? Әйе. Allah dersten işliler. Beşli. Beşli. Kaysı fenden işli? Okul, matematika, Rus dili. Sen joylagan mi? Okul, matematik, Rus dili, bisi işli. Tatar dili bilen Rus dili. Kalganlar mı işli? Bisi işli. Resimni kim yazı? Özüm. Özün yazısın bunu. Birden bir resimni gene Feride özü yazı. Ayso'lu, bu senin mekteptireli, kichkina vaqtda senin işlerini kim işlidir? Дұрысын aytkanda, өзім işledirim kebek. Әнеген сұраға керек. Әлиден сұрарға керек. Кім işledi ekan benim işimi? Kızlar, siz hazır mı? Cevap verdiniz mi? Feride için elbette indi hazır Ayso'lu yasayacak iş. İşin tatar tili bit. Ayso'lu nişik senin cevabın? Мен V деп вариантын сайладым. Білмеймін, дұрыс ма екен, жоқ ма екен? Seninki nişik? Әйді, бірер вариантны сайла, оқып шықты. Дұрыс, әйе. Әйді қарайғалы. 3-ші сыйныф татар тілі авазлар саны һәм хәрефләр саны турында
Bizning 2 komandada dürüst cevap. Ayсулуга 1 bal hem o'quvchilar komandasına 1 bal. Aferin. 4-chi sınıf rus tili. Ayсулу, nechik sen rus tili bilan hallaring? Birinchi sinfda azbuka kibigrakdir endi. Shulayroqdir deb o'ylayman endi. Anlaşıldı. Hem bizning Ayсулуга qarshi 4-chi sınıf o'quvchisi Malika Bektemirova. Malika, selam. Selam. Nechik sening hallaring? Aybat. Malika, sen rus tilini yoratasizmi? Iya. Yaxshi bilasan rus tilini? Iya. Hatto hangi fanlarni yoratasan? Ну, men tag'in ingliz tilini yoratam. Izoh. Malika, aytali, ishlarini sen o'zing ishlaysanmi? Iya, o'zim. Bir qachonda aytayotgan yerdan o'tgani yo'qmi? Yo'q. Bir qachonda. Ну, qachon beqovirg'ina. Bugun bizning shunday shart. Hozir rus tilidan birim beramiz senga ham Ayсулу opaga. Ham endi mumkin qadar durust etib shusha birimni o'targa kerak. Yarab. Javob berilga kerak. Yarab. Menimcha sen rus tilini bilgach, sening problema bo'lmasqa deyishadi. Istal qilinda kartochka. Ikkingizda olasiz qizlar. Ham boshlaymiz. Ayсулу, esingga tushira olasizmi? Maktabda eng birinchi olgan ikiling. Men ikilimni umuman xatirlayman. U bo'lgandir endi. Birli qo'ygani bor edi bizning tarix o'qituvchisi. Bilmasang ikkili o'rnina birli qo'yaydi, aytaydi. Men senga alif qo'yam deb aytaydi u. Alif qo'yam. Ni uchun birli qo'ya? Chunki uni durtliga tuzatirga bo'la. Mana shu ayttirib bizga ikkili o'rnina birli qo'yib, ikkinchi darsga kelib azatlanib shu aytib durtli olaydik. Demak, sen birli ham beshliga o'qigansiz endi. Iya. Ikkili olganing bo'lmagan bir qachonda. Malika, sen ikkili olganing bo'ldimi? Bo'ldi. Narsadan? Ну, окружающий мирдан, кажется. Bir shildingmi sen ikkili olgach? Iya. Javob-mi? Yo'q. Birli olganing bo'ldimi? Yo'q. Bir qachonda? Bir qachonda. Yarar. Anglawımcha qizlar hazır, ham biz birimlarni tekshiramiz. Qo'yali. Men bunda mendik часть yozmagan bunda endi. O'qib turmayman buni beraman. Ham Malika seniki. Qizlar ikisi de dürüst etib javob berdilar. Demak, bizning hisob o'quvchilar hisobina elida 4ga 3. Biz davom etamiz. Shiratda 5-sinf. Ham bizning tarix fani. 5-sinf o'quvchisi Rinata. Rinata Minnixanova. Shulay-mi? Iya. Rinata, sen nechalik bu familiya bilan yashovlari? Aybat. O'xshaymi senga familiya? Ayya. Sen tikka familiya shulay-mi? Sendan so'raganlar bormi? Minnixanova Rinata bu shu tikka bizning eng tikka Minnixanovlar familiyasi deb aytganlar bormi? Bor. Alla sen shular naslindanmi? Yo'q. Yo'qmi ne? Sen nasa deb aytasan shulay so'ragan kishilarga? Yo'q, u mening aytganim familiyasi. Sening aytgan kimsan, Rustam tugilmi? Rinat. Rinat Minnixanov. Rustam u mening mobilim deb ayt har vaqt. Ay, mana Aysot ona keyin Uyrataman seni. Life hack shulay ishlarga kerak. Bugun bizda tarix fani ham tarix fani bo'yicha birim. Bu so'rovga javob yozmasangiz-da yaraydi. Bari tik tildangina javob bersangiz-da bo'la. Birasi durust bo'ldi. Belgili bo'lgancha ikkinchilik. Men durustini aytganda bilmayman Ayсулу. Men hozirlamadim ishtiroklarni. Tarix bo'yicha javob Ayсулу sendan kutamiz. Mening ikki variant bo'ldi endi bunda ot ham it deb yozdim men. Ot ham it. Rinata sening varianting? It. It. Renatning javobi it. Ham menikida it edi. Shunga ko'ra Ayсулу ikkingizga da birer ball, ikkingizda durust.
5 сыйныф нәтиҗәләре буенча безнең укучылар командасы әле дә алда бара. 5 балл һәм 4 балл. Рәхмәт бик зур Рената. Бүген син укучылар командасына тагын бер балл алып килдең. Тарих буенча белемнәрең бик яхшы икән. Аманда җавап бар иде бит инде. Айсылу, Мен шундай шат. синең шундай Иземе чыктымы шатлык нурлары. шундай фән ишеткәнең бар идеме? Биология, Безнең Айсылуга каршы бүген Чыңгыз. Чыңгыз, сәлам. Ишәмсез. Ничек хәлләрең? Әйбәт, нормаль. Нормаль, да? Син биологияны яратасың, Чыңгыз? Ну, ничек әйтим инде. Ну, шулай так себе. Так себе. Так себе. Биологияга йөргәнең бармы соң? Ну, без инде йөрибез 2нче ел Икенче ел йөрисез? биология. Дәресләргә йөргәнең бармы соң гомумән? Или калдырга алыйсызмы кай вакыт? Калдырмыйм инде. Калдырсам сразу 2ле или 1ле. Берле алганың бармы? Юк. Икеле? Ну, бу елны юк. Былтыр алдыңмы? Былтыр вроде да. Нәрсәдән алдың? Ниндидер фәннән алдым. Не помню. Мөһим түгел, шулай бит. Сиңа бирем, дәфтәр битендә син аны ачып карыйсың һәм җавап бирәсең. Биология фәне буенча. Ручка бар синең һәм син яза да аласың. Айсу, ничек сиңа бирә? Туктагыз әле дип әйтте. Нәрсә? Таныш сорагымы, Чыңгыз? Ну, үттемейді. Үттегезме соң моны? Үттік, конечно. 5-нче класста. Ну, хәтерләмим. Бу темада минем 5ле или 4ле иде. Ну, хәтерләмим җавабын. Ну, сиңа хәл 5ле кирәк инде, Чыңгыз. 5ле кирәк. Ничек тә тырыш инде син? Айсылуның Айсылу таныш хәрефләр таба алмады. Или хәрефләр таныш, мәгънәсе таныш түгелме Айсылу? Юк, аңламыйм. Нәрсәдер бу? Билгеле булганча, үсемлек ырлыклары төзелеше буенча бер ырлыклы һәм 2 ырлыклы үсемлекләр булырга мөмкин. Бу үсемлекләрнең ырлыклары ничә өлешле? Фасоль, ну, мин уйлыйм, 1. Быдай, уйлыйм, 2. Миндаль, шундай орех, уйлыйм, 2. Суган, тоже 2. Молодец, Чыңгыз, синең бер генә җавабың да дөрес түгел. Шуңа күрә син биологияны бу фәннән бәлки 5 алган булгансыңдыр былтыр, ләкин быел син дөрес җавап бирә алмадың. Ярар, ничего страшного. Син ризамы? Риза. Ярар. Рәхмәт бик зур. Утырып тор урыныңа. Айсу, синең ничек? Мин саннарны теләсә ничек тездем. Әйе, әйтеп кара әле. Фасоль 2, быдай 2, миндаль 1, суган 1. Айсылу безнең ромашка уйнаган кебегме шулай? Әйе. Айсылу, бик зур рәхмәт. Синең бер генә җавабың да дөрес түгел. 6нчы сыйныф нәтиҗәләре буенча бер генә дөрес җавап та булмады. Шулай итеп, безнең уен тәмам. Дөрес җавап нинди соң? Дөрес җавапны мин сезгә хәзер әйтәм. Инглизскә фасоль нәрсә? 2, быдай 1 өлешле. Миндаль 2 өлешле, суган 1 өлешле. Мин 2 әйбәт дөрес ич. Икесе дөрес, ләкин икесе дөрес түгел. Тулысынча синең җавабың дөрес түгел дип санала. Һәм Чыңгыз синеке дә тулысынча дөрес түгел дип санала. Шулай итеп, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназия укучылары командасы җиңеп чыкты. Бүгенге заман укучылары белән элеккеге заман укучылары арасында ярыш шушының белән тәмам. Күрәсезме, 2нче гимназия һәр вакытта да белемле, барысында булдыра торган, уңган булган укучылар әзерли. Җиңүче командага иң шәп билге 5ле. Бүген безнең укучыларыбыз җиңүче булдылар. Шуңа күрә бу менә сезгә бүләк. 5ле шоу!